Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы һәм коллегам Валерия Новожиловадан айрымалы буларак сезгә яңалыкларны без яңартылган һәм үзгәртелгән студиядан тәкъдим итәбез. Сезнең белән мин Лилия Гатина алга таба кайбер темалар турында. Карбыз кавын сезоны башланды. Тәмле, иң мөһиме куркынычсыз продуктны ничек сойларга? Ялган белешмәләр сату очраклары арта. Ни өчен кешеләр бушлай вакцинаны акчалы кагазгә алыштыра һәм моның өчен нәрсә яный? Театр сезонына йомгак ясалды һәм яңа сезонның серләре ачылды. Труппа нәрсә әзерли? Узган тәүлектә Татарстанда яшәүче 45 кешедә COVID-19 диагнозы расланды. Чаллыда коронавирусның тагын 11 яңа очрагы теркәлде. Бу соңгы тәүлек эчендәге мәгълүматларны Республика оператив штабы хәбәр итте. Шулай итеп, 9 июльгә Татарстан буенча коронавирус белән авыруның барлыгы 22906 очрагы теркәлде. Аларның 20417се терелгән, 25-е узган тәүлектә. Ялган белешмәләр сату очраклары арта, вакцинация мошенникларның яңа төрен барлыкка китерде. Хәзер 1-2 мең сумга сертификат һәм дәүләт хезмәтләре порталында раслау алырга мөмкин. Ни өчен кешеләр бушлай вакцинаны акчалы кагазгә алыштыра? Тулырак алдагы материалда. Акча булса вакцинация турында белешмә ясарга бик җайлы. Өстәвенә хәзер сертификат алу гына түгел, мәгълүматларны дәүләт хезмәтләренә кертүне дә тәкъдим итәләр. Без вакциналаштыру турында белешмә алган Чаллылы белән аралаштык. Ул йөзен күрсәтмичә һәм тавышын үзгәртү шартын куеп, безнең белән сөйләшергә ризалашты. Ну, семьей собираемся ехать на курорт Краснодарского края. Я знаю, что там разместиться в гостинице не так-то просто, без справки. Ну, мы договорились на 3000. Сейчас у меня на руках есть данный документ, и в госуслугах я тоже записан как тот человек, который прошел вакцинацию. Белешмәне мессенджерларда бик күп төркемнәр тәкъдим итә. Бәясе 1500 сумнан алып 15000 сумга кадәр. Моннан тыш тәкъдимнәрне интернетта эзләү системаларында да табарга була. Узганычка каршы күрсәтелгән телефон буенча безгә шалтыратып булмады. Күрәсең, клиентлар агымы шактый зур. Колуза хезмәткәрләре барлык заявкаларны да эшкәртергә өлгерми. Безнең төшерү төркеменә Чаллыда белешмәне сатучы кеше белән аралашу мөмкинлеге елмайды. Җавап бик тиз килде. Безнең документларны күчерелмәләрен сорадылар. Сатучы дәүләт хезмәтләре порталында вакцинация турында раслаучы язма барлыкка килгәннән соң хезмәт өчен түләргә кирәк дип белдерде. Тик прививка ясатмыйча белешмәне алу куркыныч. Россия Федерациясе кодексының 327 статьясында үзгәрешләр кертелде. Хәзер ялганы белешмәне ясату һәм аны сату өчен 2 елга кадәр, аны алган һәм саклаган кешегә 1 елга кадәр ирегеннән мәхрүм итү яный. Лилия Гатина, Ленар Султанов, яңалыклар. Тәмле, ләкин файдалымы? Карбыз кавыннар сатыла башлады. Экспертлар һәм экзотик җиләк җимештә составы ягыннан куркынычсыз түгел дип белдерә. Тәмле, иң мөһиме куркынычсыз продуктны ничек сайларга? Розалия Фахреддинова ачыклады. Казакстан карбызлары һәм Үзбекстаннан хуш исле кавыннар, Иран сортларын уздыра. Һәркем җиләк җимешне үзенчә сайлый. Кемдер интуициягә һәм үз тәҗрибәсенә таяна, кемдер интернеттагы киңәшләргә ышана. Как в интернете написано, сухой хвостик и пятно, если есть, должно быть оранжевое. И должен быть круглый, а не продолговатый, так как эти девочки. Но девочки всегда слаще. Карбызлар помидор түгел, аларны эзгәннән соң өлгерергә калдырып булмый. Ничек бар шулай сатырга туры килә? Җәй быел иртә килде, шуңа карбызлар да иртәрәк өлгерде ди сатучылар. Тик шулай да кайберәүләргә куркынычсызлык турында сорау туа. Карбызларны китергәндә ветеринарный бөтен ниләр тикшерелә, ветврачлар, потребнадзорлар, бөтенесенең кыягызлары, документациялары бар. Арбузлар уже бик җитешкәннәр, кискәндә уже ярылып, үзләреннән үзләре ярылып китәләр. Шундый баллы, шикәрле. Әлеге продуктларны сату кагыйдәләрен һәм таләпләрне дәүләт билгели. Хәзер санитар-эпидемиология таләпләре катгыйланды, чөнки нитратлар белән агулану иммунитетка өстәмә авырлык була ала. У нас такого случая не было, чтобы кто-то пришли, жаловались с отравлением. Санитарный врач работает очень четко. Она совместно с их главврачами. Тут бывают рейды, кроме того, да, проверяется. Вот. Да, строго. Это же, видите, в данное время отравления
еще с пандемией, это очень нехорошо. Сатуга коелган борлык жилек җимеш яшелчә бакча ризыклары барысы да таләпләргә туры килү турында сертификатларга яки декларациягә ия булырга тиеш. Чөнки сорау формальлектә генә түгел, ә иң мөһиме кешеләрнең сәламәтлеге. Мы проверяем наличие этих документов. Потом проводится органолептический осмотр, после чего эта продукция подвергается анализу, контроль на радиацию при помощи дозиметра и проверка на содержание нитратов с помощью прибора нитрата-тест. Все полученные результаты проведенных анализов должны соответствовать нормативным документам. Исегезгә төшерәбез, карбыз һәм кавынны теләсә кайсы башка продукт кебек үк теркәлгән сатучылардан һәм тикшерелгән урыннарда гына сатып алу хәерле. Розалия Фахрутдинова, Ленар Султанов, Яңалыклар. Театр сезонына йомгак ясалды һәм яңа сезонның серләре ачылды. Шунысын да билгеләп үтәргә кирәк. Ояз Гыйләҗев исемендәге Татар драма театрында 31 сезон яңа бинада беренче иҗат сезоны булды. Бу вакыт эчендә 4 премьера куелды, яшьләр аудиториясе артты. Бу сезонда труппа 138 спектакль уйнады. Хәзер театр репертуарында 12 спектакль. Чаллы халкын һәм шәһәр кунакларын 5 премьера көтә. Ояз Гыйләҗев театры 31-нче яңа бинада беренче сезон япты. Бик күңелле сезон булды, чөнки яңа шартларда барлык театр хезмәткәрләре кыска гына вакытта камилләштерү эшләрен эшләде инде. Чөнки яңа бина яңа алымнарга таләп итә. Хәзерге вакытта театр коллективы яңа сезонга әзерлек алып бара. Яңа сезонны Фәтхи Бурнашның яшь йөрәкләр классик әсәре белән ачып җибәрәчәкләр. Театр өчен яңа алым буларак монда тере музыка оркестр кулланылачак. Шулай ук Туфаны Миңнуллинның «Без китәбез, сез каласыз» әсәре, Ояз Гыйләҗевнең «Камыш барма, көмеш тырнак» әсәре, Айгөл Әхмәтгалиеваның «Капка» пьесасы тәкъдим ителәчәк. Яшь чаллылар турында да онытмыйлар. Декабрь аенда гаилә белән карау өчен бирдә татар халык әкиятләре буенча премьерлар көтелә. Көчле әзерлек һәм ныклы максатлар. КамАЗ клубы футбол милли лигасының яңа сезонның беренче уенына әзерләнә. Аларның көндәше Владикавказның Алания командасы. Соңгы тапкыр Чаллы КамАЗы 2015-2016 еллар сезонында футбол милли лигасында уйнады. Нәтиҗәдә соңгы урынны алды һәм премьер футбол лигасына керде. Шуннан соң ел саен автозаводчылар илнең статус буенча икенче футбол лигасына әйләнеп кайтырга дигән максат куйды. Тик моңа нәрсә дә булса комачаулы иде. Ниһаять 5 елдан соң бу теләкләр чынга ашты. Футбол милли лигасында беренче уенга тәүлекнең азрак вакыт калып бара. Все достойные соперники, и Алания тоже не исключение. Так что игра будет интересная, команда хорошая, ну и мы тоже готовы. Играющая команда, проповедующая, наверное, агрессивный атакующий футбол. И тренер у них славился тем же, Спартак Гогниев. Так что будет непросто, но будет очень интересная игра. Поднялись рангом выше и полны сил и желаний доказать, что мы не будем тут мальчиками там, для битья или еще что-то такое. Я думаю, мы будем играть в футбол, показывать какой-то свой определенный уровень и стараться в турнирной таблице оказаться как можно выше. Әмин сезнең исегезгә төшерәм, шәһәрдә COVID-19-га каршы вакцинация дәвам итә, прививка ясатырга. Ашыгыз, сәламәтлекне куркыныч астына куярга ярамый. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина сезнең белән сау булашам, исән-имин булыгыз. Приумножьте свои личные сбережения с КПКГ «Госзайм». Ставка 11% годовых. Также выдаем займы с использованием средств материнского капитала. Набережные Челны, Новый город, 107. Многофункциональный медицинский центр «Клиника Сахбиевых». Это команда врачей для взрослых и детей с большим опытом работы и безупречной репутацией. Диагностика заболеваний на современном оборудовании премиум-класса. Анализы инъекций ЭКГ «Холтер». Телефон 46 03 03.